Үзләре белән таныштырганнан соң конкурсантлар төрле өлкәләрдән сорауларга җавап бирделәр. Бирелгән сүздән яңа сүзләр төзеделәр. Һәр укучы яраткан дәресенә реклама әзерләгән иде. Укучылар район тарихы, мәдәнияте, күренекле кешеләре белән дә кызыксына. Булар барысы да укучыларның эрудицияле фикерләү сәләтләренең югары булуын дәлилли. Мин президент, директор, космонавт булсам дип исемләнгән проект кысаларында финалда катнашучылар мөстәкыйль фикерли белүләрен, сөйләү осталыкларын күрсәтте. Укучыларның уңышларында укытучыларның хезмәте бәяләп бетергесез. Әти-әниләре дә балаларын әзерләүгә зур көч куйган. Шигырь конкурсында катнаштыканым бар. Ел укучысында бар. Мәктәптә ярышлар үткәргәч җиңәм. Бүген ел укучысында җиңергә килдем. Конкурста катнашучылар биремнәрне үтәгәндә сәхнә бушап тормады. Үзешчән сәнгатьтә катнашучы балалар иптәшләрен концерт номерлары белән рухландырып торды. Пришла поболеть за лицей и поддержу их своей песней. Какую песню? Будем вместе. Конкурста җиңүчеләргә һәм катнашучыларга район мәгариф бүлегенең мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Мөнира Арсланова, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.